һәрбер дәресне төрлечә үткәрәбез. Менә хәзерге вакытта мин сезгә ике үзекне тәкъдим итәсе килә. Беренчесе ул 86-89 елда язылган хроникадан бер үзек. И самое важное на театре это процесс создания, процесс репетиции. Далекий от искусства человек из деревни приезжает, скажем, торговать мясом на базар. Он днем торгует, вечером все снимает, приедет, чистит, идет в театр. Үзеңгә шуның берсе генә беренче тапкыр 1926 елда куелган иде, киләсе слайд. 1924 елда Татарстанда 2 миллион ярым кеше яшәгән, әйме? Хәзерге вакытта 3 миллион 800. Шуларның Казанда 1926 елда 179 мең кеше яшәде. Хәзер 1243. Сез күрәсез, 31 елда, 39 елда, 56 елда халык саны кинәт күбәя башлады. Нәрсә белән бәйле ул? Чөнки ул вакытта Казан шундый зур бер индустриаль башкалага бара башлады. Нәбу Кәрим Тинчурин ул Булат ролендә Зәңгәр шәһәрне тота. Dostlarım sana kaydım, dostlarım yeratilerden. Ömür boyu koşkun bulup karanlığına yaşam bulmaz. Şuşunda yadalar, koşkınlar, lakin onların kömürlerinde azatlık, iyilik diyen mekane, Tomoshabchini müzik bilan birga tortib ketdi. Mana butun hikmati shunda yigitlar. Onda ishondan, mulladan kutilgan xalqning ko'nglida, xalqning ko'nglida yotgan eng zo'r fikr, qachon biz yirikli bo'lamiz? Qachon bizning millatimiz bo'ladigan fikr shunda ul obrazni aytib aytilganini qabul etishdan ikki dunyosi bilan. Karim Agay Tinchurин tarafından Anın sırada şunda kurasın, bu eserinin, spektaklinin de o bizim milletimizin genetik kodun indirgen sima. Onlarga gerek mana bulaydı. Bir kaşında, Niptu Kayımız da, Tinçurinimiz da dinden gülmeyip, psevda dinçilerden güler. Bana nıklar onlarga gerek. Quyosh gibi, mana jarptitsi gibi. Sizin ko'zingizni, yoningizni shishtatib turadigan kuch bo'lib balqib tursin edi. Ham siz bu zangar sharga qarab, o'zingizning kim ekanligingizni tanisangiz, ham bizning xalqimiz bek baxtli bo'lar edi. Chunki biz bu zangar shar orqali o'zimizning ko'p turkilar bo'lganini unutmas edik. Ham bizning sahnamiz zangarlanmasin edi. Блогерлар мәктәбеннән чыкканда ук бу идея белән бүлештем. Һәм ничек Илшат әйтте, эшләп карыйк диде. Анда шундый идея бар иде күптән инде. Һәм ничек без бергәләп Илфирга да бу сүзне әйттек. Әйтәйдек, карыйк, кеше килерме соң? Гомән бит әйтер, театрны карап булмый видеода, аны сәхнәгә күрергә кирәк, һәр кешенең теге эмоцияларын. Һәм менә шулай итеп без 8 дәрес үткәрдек, бик төрле спектакльләр булды. Ахыр заман Илмештән Мәндәр, Казан егетләре, Кара Чикмән, менә хәзер мәсәлән Зәңгәр шәриме. Һәм һәрбер спектакльдә без нәрсә телибез күрсәтергә. Минемчә, һәрбер спектакль ул бит шундый зур бер эш, һәм анда тирәнгә китсәң, син аннан икеләтә, эшләтә ләззәт ала аласың. Бөтен нәрсә бетсә, булай булырдыр. Гомумән кайчандыр. Театр менә шундый бердән-бер шундый бер зур утрау булып калырды, әйме. Татарлар өчен минемчә менә иң соңгы шундый бер пункт, әйме. Татар мәдәниятендә ул театр булу, чөнки мәңгелек булмаса да ул узын гомерле булыр. Беренчесе, ахыр заман ит ул шундый бик сәяси спектакль. Без анда Фәүзия Бәйрәмова чакырган идек. Фәүзия апа әйткән иде, менә бу спектакль карагач без мәйданнарга чыктык. Мен әйтәм, хәзерге вакытта кеше карый да чыкмый бит. Әйме. Әзгәр абый күренә инде ул һәрбер спектакльдән соң шундый фикерләр уята. Минемчә ул кай вакыттагы сәер дип тойыладыр димәк кешегә. Ләкин дә без шундый халык, гомән, без шуның белән кызыкта инде, гомән, башка халыктан аермалы буларак, безнең үз кем икәнлегебезне беләбез. Безнең спектакльләр шагыла, шуңа күрә әлбәттә бу турында сүз гел чыга, әйме. Һәм минемчә нигә аның турында мондый матур рәвештә сөйләшмәскә, сәнгать телендә.